Ульяновск шәһәрендә бөтен Россия Сабантуй бәйрәме гөрләде. Шәһәрнең Җиңү ял паркында һәм шәһәр ипподромында узган бәйрәмдә илебезнең 65 төбәгеннән 500-дән артык кунак катнашты. Татарның бик борынгы, ләкин мәңге яшь һәм матур бәйрәме Сабантуй мәйданнарында безнең төшерү төркеме дә эшләде. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. 22 Сабантуй федеральный. Аллаға шүкір, біз бүгін уздырабыз, тұтынабыз. Поэтому біз рахмет егіз. Кетіп алдық енді бір ай бойы құтландық, 2 ай бойы дейсеңді бола. Шақыры эмоции зашкаливает дейсеңді бола. Біз Татарстан біле Ульяновский өлкәсі шигінде тұрабыз. Бұйыл федераль Сабантуйда 60-қа яқын төбәктен жиылған милләттәшләребез катнаша. Милләтіме хезмәт итү, йөрәк эшем. Туған яклардан читтә яшәсәм дә, үз милләтемне, үз телемне, үз гореф-гадәтләремне, җырларымны, шигырьләремне онытмыйча, киләчәк буынга да тапшырырга тырышып яшим. Рәхмәт егез Сабантуйга. 22-нче федераль Сабантуйы Ульян өлкәсендә. Әгәр дә тарихка күз салсак, Ульян өлкәсендә инде 3-нче тапкыр уздырыла бу безнең милли бәйрәмебез. Әлбәттә, инде федераль Сабантуй һәр вакыттагыча от чабышларыннан башланып китә. Бүген менә Ульян өлкәсенә Россиянең 38 төбәгеннән чабышкылар килгән. Поздравляю всех с праздником Сабантуй, всероссийским. Ульяновский ипподром принимает его второй раз. Мы очень горды, что у нас на нашей земле проходит такой праздник. У меня бабушка жила от села Средняя Люзань, который входит в книгу рекордов Гиннесса. У меня очень много друзей татар. Всех от души поздравляю. Всем здоровья, счастья, благополучия. Всегда хлеб, чтобы на столе был. От чабышына біздің 5 миллион 800 мың сом ақша қойылды. Шуңа күрә катнашырга теләүчеләр дә бик күп иде. Монда беренчедән Татарстан президенты призына, Ульяновск өлкәсе губернаторы призына, Сабантуй призы һәм Түбән Кама башлыгы призына атлар чабышы булачак. Атларым минем өчен бик яраткан үземнең шөгылем. Инде Түбән Кама килгәч әле үземнең атларым булдыра алмадым. Үземнең атларымны калдырып киттем. Балаларга бик матур чабышлар һәм инде бик зур әзерлек белән килгән Ульян өлкәсе шушы инде Сабантуйга һәм инде аның беренче этабы итеп шушы чабышларны без күрдек. Шунда искиткеч матур, атларыбыз матур һәм инде менә бүгенге Түбән Кама призына булуы безнең өчен тагын бер зур куаныч, чөнки без монда инде шушы Сабантуйны әзерләүчеләрнең берсе, Ульян өлкәсе белән бергә. Шуңа күрә без бик шат. Атлар минем өчен яшьтән туганны берле бала кебек алар белән үскән мин бергә. Шуларга күрә мин үз яшемә 72 яшенә җиткән хәлдә җырыйм мин Казанга да, Чабаксарга да, монда да киләм дигәндә 60 сайын җырыйм мин шулай. Пенсиям бетеп. Ат чабышларына. Именно. Ат инде кеше кебек бит ул җанны шундый ул. Аның аннан ничек тәтеп булмыйды, ансыз тора алмыйм да мин. Иде тайларым, атларым бар. Алар белән иртә белән чыгып сөйләшмәсәм минем чирлим мин аларсыз тора алмыйм. Монда сез белгән атлар чабышачакмы бүген? Бүген монда күп чабалар. Безнең шәһәрдән атлар да, Батырдан килүчеләр дә күп монда, Мәскәүдән атлар күп монда. Татарларда атсыз Сабантуй юк. Шуңа күрә бик яратабыз. Бәйрәм мизгелләре дәвам итә. Сабантуй әлбәттә ул бизәкләр, очрашулар, милли ризыклар, сый, хөрмәт һәм моң. Иң мөһиме Сабантуй бизәкләре. Менә нәкъ безнең алда шундый матур бизәкләргә күмелгән яулыклар. Дуслар, байрам белем. Для нас Сабантуй это не только песни, танцы и игры. Сабантуй для нас прежде всего это узоры. Мы поздравляем вас с этим праздником и дарим вам вот такой прекрасный платок под названием Сабантуй. Ульяновск өлкәсе бик тә кунакчыл халык ул, эшчән халык. Һәм бездә гомер бакыеннан өлкә җитәкчеләре, шәһәр җитәкчеләре татарларга, мөселманнарга карата уңай мөнәсәбәттә. Менә алар ишетеп алсалар, федераль Сабантуй кая оештырырга телиләр икән дип, безнең губернаторыбыз беренче булып барып чабачак, әйдә Рөстәм Нургалич бездә уздырык дип әйтәчәк ул, һичшиксез. Һәм бөтен көчен куеп, малын да табып, оештыру сәләтендә эшкә җигеп, барыбызны да эшкә җигеп, әлеге Сабантуйны бик тә югары дәрәҗәдә оештыру сәләтенә безнең җитәкчеләребез. Мин бу очрашуга бик шатмын. Шуңа күрә һәрберегез белән Бөек татар Тукай телендә исәнләшәм һәм әйтәм: исәнмесез?
Мында Сахалиннан Калининградқа хәтле безнең татар активлары, оешма җитәкчеләре килеп, рәхәтләнеп, бүген көндә бер-беребезгә рәхмәт әйтә алабыз. Ульяндә 22-нче федераль Сабан туйы гөрләе. Менә шушлай милләттәшләребез төрле төбәкләрдән килеп бергәләп Сабан туй итәләр. Гомумән, Ульян өлкәсендә 22 район исәпләнә. 150 меңнән артык татар яши. Бүген монда Россиянең 53 төбәгеннән милләттәшләребез җыелган. Ульяндә 22-нче федераль Сабан туйы гөрләе. Билгеле инде аның тагын бер гүзәл мизгеле ул җитәкчелекне каршы алу. Җыр, моң, сый-хөрмәт белән. Иң мөһиме, монда чынлап та төрле милләтләр матур иттереп бәйрәм итә. Көн барызға да шын көңілден һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Сабан туйларыбыз матур булсын. Безнең бүген Сабан туй 58 Россия өлкәсендә, 35 чит илдә үтә. Шушы Сабан туйны оештырган җитәкчеләргә, шәһәр хуҗаларына, безнең менә Нижнекамск районына, Татарстаннан зур рәхмәт әйтеп, кул чабырга тәкъдим итәм. Хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, пожелать крепчайшего здоровья, семейного благополучия, счастья, мирного неба над головой и всего-всего самого наилучшего. Спасибо, с праздником! 22-нче федераль Сабан туйында күркәм котлаулар, бүләкләүләр дә булды. Бу хакта тулырак сез халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Инде федераль Сабан туйының символы тулпар ат Кемерово өлкәсенә тапшырылды. Димәк, 23-нче федераль Сабан туйы Кемерово өлкәсендә узачак. Сергею Евгеньевичу Цивилеву. Инде көрәш майданына күчик. Мен нәрсә төзеп килә, бүген действительно көрәш чисто бара. Шуның өчен берсе дә бер-берсенә бирешү юк. Көрәшчеләр чисто көрәшәләр, судьялар бик матур судья иттеләр. Чистую победу одержал и завоевал звание абсолютного победителя федерального Сабантуя 2022 года Сергей Павлик, Ульяновская область. Абсолют батырыбызның исеме билгеле Сергей Павлик. Һәм инде ул беренче тапкыр нәкъ менә федеральный Сабан туйында җиңә икән. Нинди генә батыр булуына карамастан, билгеле аның кулында җиңүченең бүләге. Бик матур булды. Bütün организаторларга зур рәхмәт әйтәсе килә. Көрәшкә bütün Россия Федерация көрәш федерациясенә зур рәхмәт әйтәсе килә. Бөтенебез бер команда булып эшләдек. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Ульяновск өлкәсе.